Сәяхәтче сүзләр. Рус телендәге төрки алынмаларның тагын бер тематик төркемен һәр төрле корылмалар, торак пунктлар, үй-йорт, абзар каралты хуҗалыгы белән бәйле атамалар тәшкил итә. Алар арасында рус теленең лексик составына шактый борынгы чорларда ук үтеп кергәннәр дә бар. Һәм бу өлкәдә телләр арасында сүзләр алмашу безнең заманнарда да дәвам итә. Моның шулай икәнлеген без конкрет мисаллар өстендә күреп узарбыз. Амбар. Анбар. Татар телендә амбар, ашлык, он, товар һәм башка төрле кирәк-яракларны саклау өчен корылма. 16 гасыр рус телендә анбар формасында кулланылган. Агиенко, Ратлов һәм башка белгечләрнең раславынча, амбар төп чыгышы буенча фарсы сүзе. Шуннан ул татар теленә, татарлар аша рус теленә кергән. Шунысы кызык. Башка төрки телләрдә бу сүз фарсы теленнән түгел, рус теленнән үзләштерелгән. Баз. Татар телендәге баз сүзеннән алынган. Моны академик Ратлов та, шулай ук бүгенге совет тел галимнәре дә күрсәтеп үтәләр. Бу хакта мәсәлән Шанскийның 1965 елда дөнья күргән рус теленең этимологик сүзлегендә әйтелә. Баз сүзе рус телендә үзенең мәгънәсен бер кадәр үзгәрткән һәм терлек абзары, терлек утары дигәнне аңлата башлаган. Татар телендә исә бу сүзнең мәгънә төсмерләре шактый бай. Кар базы, силос базы, үй базы, ягъни идән асты чокыр кебек бүгенге актив мәгънәләреннән тыш, ул элек телебездә җирне казып ясалган зинданны, шулай ук өсте чыбык-чабык белән каплап куела торган тирән чокырны рәвешендәге ау корылмасын аңлаткан. Таз, тазина, төшмә бүре базына дигән такмазадагы бүре базы нәкъ әнә шундый корылма. Балаган. Элекке ярминкәләрдә сату итү яки тамаша оештыру өчен корылган зур чатыр. Фарсы телендәге баала һәм хана бөек һәм үй сүзләренә ясалган кушма исем. Русларга татар теле аша кергән. Һәр ике телдә дә кәмит, уен-җыр оештыру дигән күчерелмә мәгънәсе дә бар. Дербень, тегермән өе. Дербенщик, тегермән караучы. Кайбер төрки телләрдә тегермән сүзе диермән вариантында да әйтелә. Русчадагы дербень шуннан алынган булса кирәк. Дувал, балчык кыйма. Төрки телләрдә дубал, дуар, дивар кебек вариантларда әйтелеп йөри, һәм балчык яки кирпеч кыйманы яисә стенаны аңлата. Татар телендә дивар югары стиль сүзе булып санала, һәм язма әдәбиятта күбрәк очрый. Мәсәлән, Халид Акташның Гасырлар һәм минутлар поэмасыннан бер үрнәк. Совнаркомдагы Ленинның бүлмәсе бик озак көтте хуҗасын, килмәде. Таш дивар, ятим диваннар белмәде. Юк, ул үлмәде. Керемень. Ныгытма, крепость. Борынгы рус телендә 1389 елгы язмаларда очрый. Төрки телләрдәге кирмән сүзеннән ясалган алынма. Бу атама Татарстандагы кайбер авыллар исем составында әле хәзердә сакланып килә. Таш кирмән, Лаеш районы, Кече кирмән, Урта кирмән, Мамадыш районы һәм башкалар. Мәхмүд Кашкари сүзлегендә күрсәтелгәнчә, төркиләрдә җирне казып, җиргә сеңдереп ясалган кечкенә ныгытмалар булган. Андыйларны кирәм дип атаганнар. Кирмән һәм кирәм бер тамырдагы сүзләр булырга тиеш. Кремль сүзе дә шуннан ук килеп чыккан дигән караш бар. Кирега, киряга, кирәгә. Оренбург өлкәсендә яшәүче руслар телендә очрый торган алынма сүз. Элекке күчмә тормыш вакытындагы киез өйләрне, тирмәләрнең киргесен, кабыргалык агачлар челтәрен шулай атаганнар. Кирәгә бүгенге көн өчен архаик сүз. Әмма ул элекке татар телендә киң кулланылган. Моны татар халык иҗат әсәрләре раслап тора. Мәсәлән, бер табышмакта күк гөмбәзе тирмә,
Кояш һәм ай тирмәнең төнлеген каплый торган ташлар, йолдызлар исә аның киезләрен бизәүче асыл ташлар итеп сурәтләнә. Кирәгәсез күк тирмәнең төнлегендә ике ак таш, киезендә мең вак таш. Кишлак, кышлак. Хәзерге мәгънәсе Урта Азиядәге торак пункт авыл. Борынгы төрки телләрдәге беренчел мәгънәсе кышлау урыны дигәнне аңлаткан. Шуңа капма-каршы төшенчә буларак, җәй үткәрә торган урынны җәйлек дигәннәр. 8-9 гасырларга караган Юрау китабы исемле төркичә ядкарлыкта яшел кыя яйләгем, кызыл кыя кышлагым ягъни җәйләвем яшел кыяда, кышлавым кызыл кыяда дигән сүзләр бар. 11 гасыр галиме Мәхмүд Кашгарый үзенең Диван-ы-Лөгат ат-Төрек сүзлегенә керештә мин төркиләрнең шәһәрләрен, кышлак һәм җәйләүләрен күп еллар гизеп йөрдем. Сүзләрен тупладым, төрле төркемнәрдәге сүзләрнең үзенчәлекләрен өйрәнеп ачыклап чыктым дип күрсәтеп үтә. Новосибирск өлкәсенең Карагат районында әле хәзердә кышлау һәм җәйләү исемле татар авыллары бар. Курган, крепость, ныгытма мәгънәсендә бу сүз борынгы рус телендә 1224 елда ук очрый. Төрки телләрдә шул исәптән татар телендә шулай ук берничә мәгънәсе бар. Курган дип бездә элек кальга, крепость стенасына таганнар. Ялгыз агач урман булмас, ялгыз кирпич курган булмас дигән мәкалдә аның әнә шул мәгънәсе сакланган. Борынгы телдә ул курган формасында әйтелеп йөргән. Тамыры кургау, яклау, саклау дигән сүзгә туры килә. Хәзерге корал сүзе дә әнә шул тамырдан килеп чыккан. Лачуга, алачык. Мәхмүд Кашгарый сүзлегендә алачу, 14 гасыр башында төзелгән Кодекс Куманикуста алацык формасында теркәлгән. Бу сүзнең мәгънә төсмерләре байтак. Русларда ул нигездә начар, ярлы, кичкенә үй дигәнне аңлата. Борынгы рус телендә, мәсәлән, 1379 елгы кулъязмада алачуга вариантында очрый. Күренекле тюрколог Дмитриев язганча, русларга бу сүз татар теленнән кергән, баштагы а авазы басымсыз булганга, соңыннан төшеп калган. Чувал. Төтен юллыгы туры итеп эшләнгән мич. Берничә төрки телдә очраса да, даль күрсәтеп үткәнчә, бу мәгънәсе татар сүзе өчен хас. Бездә утын турында башы арты кыелды, чуаратка сыелды дигән табышмак та бар. Чуарат чувал арты сүзләреннән кыскартылып әйтелгән. Чи далада үсә торган бер төрле камыш. Аннан эшләнгән чыпталар белән элек тирмә өстәрен япканнар, читән үрү өчен дә файдаланганнар. Өйдән чыккан кыз чидан тышкары дигән мәкалдә дә ул әнә шул мәгънәсендә. Рус телендә зачива городка дигән гыйбарә дә бар. Рус телендәге байтак алынмаларның төркичә чыганаклары беренче карашка ук күренеп тора торган мисаллар да бик күп. Мәсәлән, авыл, авыл, баган, багана, каланча, каланча, кирпич, кирпич, чардак, чардак, чарлак, маяк, маяк, чулан, чылан, шатер, шатыр, юрт, юрта, йорт һәм башкалар.